Вообще обнаглел. Менә Башкортстан чиген үтәбез. Хәзер инде Башкортстанга күчәбез. Күчәбез. Акты ташып, акты ярхып каргылдары. Заманга килеп җиттек. Монда безне тыңлаучы дуслар. Нияз абыебыз ашасын инде башта. Аннары менә без сәхнәдә җырлап алабыз. What the fuck? Җитмешләр ул легенда. Безнең, в общем, яшь егетләр булган, башкортлар. Алар ниләрнең, казакларның, в общем, атларын урлаганнар. Вообще в общем дисеңме или в общем вообще дисеңме? Менә ете кызлар. Анда Рудольф Нуриевка куелган һәйкәл. Нимә эшләйек? Сәлам. Ыруың кем? Беләңме? Мөбәрәкян. Мөбәрәкян. Монда татарлар әрмәнгә әйләнә. Башкорт. Башкорт. Ишер. Без хәзер кайсы өлешендә Өфенең? Урманчылар паркы. Аюлар бар ди шәһәр уртасында. Яшьлек бурандары. Башкортча сөйләшкәндә шунда интонация бар. Ягымлы ишетелә ул безнең өчен. Киләң, көйләре башкортлар. Без инде рәсем дибез. Бүген менә беренче тапкыр Шиһанга барабыз. Ул элекке риф 200 миллион ел элек. Диңгез булган ди элек. Атау торамы? Татар тора. Ташлар шуннан чыккан. Бүген менһәк төшеп итмә, итмәве мөмкин, әйме? Баткыч бар анда артында. 470 ничә ступенька анда, 77 ме ул? Анда ничә минут эчендә менеп җитеп була икән? 3 километр почти. Ага. Ә менгәндә минут 40. Йәй көне киләбезме? Киләйек. Карда ерып барабыз, ерлай-ерлай. Безнең башкорт кызлары. Бу безнең Башкортстанның лимонады Шихан дигән. Танылган шушы Бәләбәй кымызлары. Монда тәмлерәк Башкортстандагысы. Өфедә